Iya, bu Salavat Minekhana. Слушаю. Алло, есемсіз Салауат абый. Сәмсіз. Мен сізге Ялқын журналында түсіріле тұрған видео бойынша шалтырата едім. Сәлем, біздің буын батылның шираттағы шығарылышы һәм бүгін бізде қонақта шиғыр жазыштырғалаушылар біраз ешек һәм біраз һәм яңадан қағидаларын аңлатып өтейін инде есте қалсын. Біздің хәзер қатнашучыларға сұраулар әзірледік. 10 сұрау һәм ул сұраулар катлаулыкларына бәйле баллары да аерыла әлеге сұрауларның. Әмма дұрыс жауап беру ул кадәр үк мөһим түгел. Дұрыс жауап бирсәгез дә балл була, кызык жауап бирсәгез дә балл була. Һәм кызык та түгел, дөрес тә түгел, әмма аргументлаштырылган жауап булса да балл була. Ну, миңа ничек ошо инде кыскасы. Мында төп хөкемдар һәм алып баручы Мин Гүзәл. барысы да минем кулда, шуңа күрә миңа ошарга тырышырга кирәк. Сез әзерме? Мақсат аңлашылды. Ничек сезнең кәефләр? Дип сорыйм инде башлаганча. Яхшы. Бик яхшы. Менә бу кактус миңа бик ошап тора. Ул монда Бик матур, бик сөйкемле, тиктем алагына бик- түгел, ул үзенең эшен эшләячәк әле алга таба. Әзер? Башлыйбыз. Димәк, безнең беренче сорау. Дия белән матурлык арасында нинди уртаклык бар дип уйлыйсыз? Чөнки дөя күзләре белән чагыштыралар гадәттә кызларның күзләрен авыррак иттереп әйтим әле. Ниләрдә? Восточный шәрык шигъриятендә. Шәрык шигъриятендә кызларның күзләрен Ахак диләр түгелме? Ярар, монысы уже кирәкми иде. Аха, сездә берәр вариант бармы? Миңа калса дия бик йомшак жанвар. Хайван шуңа күрә ул матур. Ну, әйдәгез, зрәк кенә сорауны үзгәртәм алайса. Дия сүзе белән матурлык сүзе арасында нинди уртаклык бар? Алсу, рәхмәт итегез. Мен дулкынланудан истәнчек китә башладым. Син селкеттеңме? Сезнең арагызда бәлки гарәп теле белгечләре бардыр. Кызганча каршы. Мәктәбүн, шәмсүн, китабүн, шуның белән минем дәрәҗә бетте. Минем гарәп белән на уровне вау. Шуннан арып Матур китмәдем. тел. Аха, ярар. Дөрес җавапны әйткәнче, Алсуга бирәбез 1 балл. Чөнки миңа бу җавап ошады һәм ул логик яктан бик әйбәт аңлатылган. Алкышлар. Сезгә 1 балл да юк. Ирексездән шушы урында Даниил Сәфәровның сүзләре искә килеп төшә. Әгәр дә мин җиңсәм мин молодец, җиңсәм мин джентльмен дигән. Әйдәгез шушы шигырь астында дәвам итәбез. Ну, сез әзрәк үзегездән. Юк, әлбәттә, әлбәттә, мин Даниил Сәфәровка түнмим Сезнең дөрес җавапны беләсегез киләме? Әлбәттә. Бик кызык. Дәвам Кызык автомат рәвештә бердән-бер әзерләп куйган җавап сүз теге. Әлбәттә. Гарәп телендә матурлык һәм дия сүзләре амонимнар булып тора һәм икесе дә бер үк төрле яңгырый. Джамаль. Джамаль? Әйе, Андый исем дә бар түгелме ул? бардыр. Жамал дигән исем бар. Әйе. Менә истә калдырабыз. Жамал дия, ярар. Булды. 1 балл безнең Алсуга дәвам итәбез. Нурания Жамали исән килеп төштем әле синең. Анда хәтле уйламаган идем. Икенче сорау. Икенче сорау булачак әле. Икенче сорау да булачак. Шунда бәлки. 10 сорау булачак. 1820-1830 еллар аралыгында кетчупны аптекадан гына сатып алып булган. Һәм аны нәрсә буларак сатканнар? Ну, нинди кулланылышы булганан? Ни өчен аптекада? Даруханәдә. Гафу итегез. Бу миңа калса помидор белән бәйле инде, безнең кетчуп булгач. Юк, бу помидор белән бәйле булмаган кетчуп турында сүз бар. Гүзәл әйтеп бит, сез фикерләгез теге авызыгыз белән дә фикерләгез. Мин хәзер белеп утырачакмын инде, нәрсә әйтсәгез дә, шуңа күрә аптырамагыз. Мин башка җирдән дәвам итегез. Алсу туташмы? Кетчуп минем кан белән ассоциацияләшә, бәлкем кан басымын күтәрә торган дип уйлаганнардыр аны. Элекке Канга охшаганга күрәме? Әйе. Кызык. Кичмешем мөмкин түгел миндә фикер. Ну, миндә тагын бер идея туды Әйдәле. нас бөтенләй инде. Әйтим дә. Алсу бигрәк ятсыз инде бәйтәде. Юк, уятсыз түгел инде, просто ярар, юк. Әйтмисеңме? Бөтенләй җүләр дип уйларлар. Әйе, шунда ассоциация беренчесе. Икенчесе түгел. Ярар, бер подсказка, ул тышкы кыяфәткә
һәм матурлыкка бәйле. Ну, аптекада булгач, сәламәтлектә була инде. Тән тиресен мен қалса біраз қызартып жібере тұрған болған месо пудр. Тире, ну, кызартуга бәйле Ну, түгел. шымарта тұрған, бәлки эффекті болғандар. Бәлки керісінше құрыштыра тұрған, алсуландырып жібере тұрған, Юк. бітшелерін бітіре тұрған эффект. Точно шул ма? Юк. Ярар, бик зур подсказка әйтәм. Койсыгыз беренчерәк җавап биреп җитә, шуңа бал. Кая басырга? Мен мында капсула басарга авырта, ләкин бір бал эшләргә мөмкинлек булыр. Ул чәчләргә бәйле. Менә чәчләрне ныгыта һәм үстерә. Һәм түсен чәчнең бик шомайты. Аның белән буяганнардыр чәчне. Кызыл чәч алу өчен. Кызыл чәч түгел. Коелмай торган була шуннан соң кич белән жуганнан соң. Пляштан. Әйе. Субханалла, субханалла. Кайда мин шуны хәле акыл яшеренгән. Садака бирәсең бар бүген. Алсуга безнең 2 бал дөрес җавап өчен. Әйбәт булды бу. Төндә дә алсуга Джентльменнар. Ие. Асла бит барабыз пока барсында. Ярар. Бишкә хәтле. Фору бирәбез. Анда ничә сорау булсын? 2. 10 сорау була. Әйе. Бүтәннәргә шо 10 булдымы? Әйе. Кыскарак та. Алар просто бик тиз җавап биреп бардылар. Чөнки алар телефон белән утырдылар анда. Телефоннан. Телефоннар. Димәк, дәвам итәбез. Әйдәгез. 3нче сорау. Медицинада агуларга ияләшү митридатизм дип атала. Ни өчен? Агуларга ияләшү? Әйе, агуга ияләшү. Организмның агуларга ияләшүе митридатизм дип атала. Ни өчен? Татыгызсанда. Без тундык чөнки башта бушлык. Ну, ярар, ул кешегә бәйле. Тарихта Дмитрий булган исемле бәлкем. бер кеше. Дмитрий исемле. Метри. Керәшен булган бу. Дмитрий булган бу. Дмитрий булган. Дмитрий дип иткәннәр. Дмитрий. Яра, Митридат исемле кеше булган. Вот, ие. Керәшен өчен. Һәм әйдәгез уйлап карыйк. Нәрсә Дмитрий эшләгән Дәдәй икән ул? булган исеме. Дмитрий Дәдәй һәм Дмитрий Датизм шундый. Ул Митридат нәрсә эшләгән икән? Ул алмыш икән күбәйтеп. Ну үлмәгән. Берәңгә ул. Юк, минемчә аңа юк. Аңа эшергәннәр агуны ул бәлкем берәр патша булгандыр һәм аны үтергә теләгәннәр бик күп тапкыр. Ие, хаман үлмәгән әйе. Керәшен патшасы билгеле. Ие. Тарихта Дмитрий Дәдәй дигән. Дмитрий Дәдәй. Шул турыда бара. Һәм ахыр чиктә ул Ахырда аны чәчеп үтергәннәр. Аллам үтереп булмаган шей. Югалтып үтергәннәр. бу Крешин патшасы турындагы легенда өчен һәрберегезгә берәр бал бирәм. Митридат исемле кеше булган. Митридат исемле кеше булган. Мин дөрес җавапны әйтәм мин хәзер. Һәм ул үзен агулап үтерүләреннән куркып, көн саен әзәзләп агуча башлаган. Кайда эшкә бармыйм мен. Һәм үзенең организмын агуга шул кадәр ияләштергән, һәм ахырдан инде үзе агуланып үлергә теләгәч, үлә алмаган. Нәрсәгә үзе агуларын бүләргә теләгән. Ну, үзен үтергә теләгән. Тормыш авыр булган лектә. Шулайдыр инде. Расул бик каты курккан үзен агулауларын. Һәм ул эшкән аңа агу тәэсир итмәгән. Менә шуңа бәйле рәвештә менә шундый митридатизм дигән сүз барлыкка килә. Агулардан курку. Бер дога. Нейле кылган, нейле фражыга. Митридат хөрмәтенә. Крешин патшасы хөрмәтенә. Икегезгә дә берәр бал булды. Тагын берәрне бирдем син хәзер. Аның 4 булды, минем 2 булды. Берүгә берне күп тапкыр кабатлыйм. 4нче сорауга җиткәнбез икән инде без. Ни өчен жирафлар сөйләшә белми? Чөнки аларның муеннары узын. Һәм шул сәбәпле алар уйлар эшләре белән башлар белән түгел, итегендәге фикер үскәмлеп чалмый. Чөнки иелеп сөйләшергә уңайсыз. Кешеләр беләнме? Әйе. Ну, иеләргә кирәк сөйләшер өчен нәрсә Һәм сөйләшергә? эволюция барышында бүтән уже сөйләшмәскә уйлаганнар да иелеп Бәлкем киресенчә, алар элек сөйләшмәгәннәр, шуңа күрә аларның муеннары үскән. Менә шундый высокомерный булсагыз, сөйләшмичә йөрегез алайса, озын буйлы булып. Бүтән вариантлар юкмы? Ну, мен ашады икегезнең дә вариант. Ура, там берәр бал.
Без хай гүзәлне җиңәбез тизен. Инде формал итәбез. Сезгә бершәр бал, тагын бер вариант әйтсә, тагын бер бал бирәм. Безгә бик рәхәт. Нигә жирафлар яшәп белмиләр? Әйе. Аларның телләрен инде башка төстә түгелме әле ул? Һәм бик узын да әле. Алар яшәп белмиләр, аларның кулаклары юк түгелме? Алар нигә ике антенна эшләп тора түгелме? Мин хәзер күзәлдә китә. Колаклары юк, шунысы яшь. Бармы алар? Бар ишеләр. Алар ишетәләрдер. Аларга бер нәрсә дә кирәкми. Аларга сөйләшү бөтенләй кирәк түгел. Аларга шуңа күрә сөйләшү кирәкми. Алар гармониядә үзләре белән. Алар бәхетле. Алар яшәп бәхетле. кирәк түгел. Һәм кеше белән сөйләшү, хайваннар белән сөйләшү, Күп шакта бәхетсезлеккә. ул авырайта тормышны. Искиткеч просто. Боже, о чем Мин тагын бер вы? бал бирсәм алсуга. Ну без бит инде шигырь язгалаштыра торган кешеләр. Син Без бит инде үзем уйларга язмыйм тиеш. бит. Мин обез бирә. Ярар, әйдәгез. Җавап безнең аларның тавыш яралары юк. Дәвам итәбез. Менә без социаль челтәрләрдә җиңел генә дуслардан алып аталабыз кешене. Удалить из друзей. Сталин да моның белән шөгыльләнгән. Ул ни рәвешле эшләгән. Репрессиялар. Әйе, ну репрессияларга кадәр дә Просто төнне килгәннәр дә кара Волга белән юл киткән торган кешеләр. Әйе. Там суга. Менә шуңа кадәр репрессия кадәр дә бер адымы булган аның кайбер очракларда. Менә безнең социаль челтәрләргә Аларны күрми башлаган бәлкем, аларга игътибар итми башлаган. Мәсәлән, аңа исәнме дип әйтәләр, ул күрми үтеп китә просто. Димәк, син сызылган. игнорирует инде. Әйе, хәзер дә бар андый хәл. Дуслардан Кайбер алып. кешеләрдә. Асылда. Юк, миндә юк. Наверное. Ну, мин белмим, мин күреп бетәм. Мин ничек уйлаган идем бу сорауга җавапны тиз табырсыз дип. Без белмәдекме ни? Юк. Нишләп мин мәсәлән Сталинда бик Ну күп материал репрессия укыган бар. дөрес җавап инде. Юк, мин Антонда күп укыган бар, ләкин менә репрессияны да Ярар. башлаган. Минем Ярар. яңа сорау барлыкка килде. Нигә сез Сталин белән кызыксындыгыз? Миңа кызык ул шәхес. Ул сезнең күмер? Юк. Ярар. Ул мен Шунда хәлен әйтә, ярар. Рәхмәт. Бу теге моңа бәйләнәсе килде, яме? Теге җавап хәле түгел. Бу фотографияларга бәйле. Аф итегез. Фотога бәйле. Юкмы? Фотоларын буяп ятырган булган битләре. Күзләре чукылган. Шул тирәдәрәк. Мин беләм. Нигә тизеп куйган, стенага тизеп куйган һәм дартс бергән. Юк. Нигә дә көләләр. Алар бөтенләй бердән көләләр. Алар көлә торган кешеләр. Ярар, Дөрес түгелме? Юк, ну синең җавабың бик кызыклы. Якын дип әйтерсең уйлаган мин. Юк, якын түгел. Юк, минеке якын, синеке кызыклы. Ярар, алсуга бер бал бирәбез кызыклы җавап өчен. Ник соң Гөлсин минем җавапларны гына кызыклы дип табасың, бәлкем безнең юморлар бер төрледер. Бәлки. Без бит бер буын. Алсуга Бер нинди проблема. Алсуга кызыклы җавап өчен бер бал, сезгә Дөрес дөрес җавап өчен Бер баласыз килсә, 1000 сум минем телефон дөрес кешелегез. җавап өчен бер бал. Безнең җавап түгел, әмма сезнеке дә дөреслеккә туры килә. Нинди җавап Ярар, сезгә? Ярар. Ул вакытта да Photoshop дигән әйбер булган. Һәм махсус кешеләр, шул Photoshop белән шөгыльләнә торган кешеләр, Сталин теләмәгән кешеләрне фотографиялардан алып ата торган булганнар. Бетерә торган булганнар. Гомуми фотоларда. Менә шул. Мин сүндердем. Тавышын бетердем. Кызыкмы? Ярар. Алтынчы сорау. Всё. Ни өчен псиләр яңа елны күрә алмыйлар? Чөнки алар төнлә йоклыйлар. Чөнки анда чыршылар бик күп. Псиләр төнле йоклыйлар? Безнеке йоклый мәсәлән, төнлә дә көндез дә. Юк. Алай түгел. Чыршы. Юк, шыршы өчен киресенчә бәлки ярата да алырлар иде әле. Мандарин? Мандарин исе Яратмыйлар. аларны бик каты Раздражать итә. Раздражать итә. Алсуга безнең Без башта разные. Алсуга ике бал. раздражать дигән сүзнең татарчасы булыр ди. Ие, менә Иде шигырьнән чыгара дип әйтик тә. Әйтә, алсам. Ярар. Әйт инде. Чөнки мандарин исе Чөнки мандарин исе псиләрне чыгырыннан чыгара. Нинди пасаны кадр булдаймы хәзер? Әйдә син авылга шугасың. Дөрес җавап 2 бал. 7нче сорау. Джордж Байрон Грецияга үзенең мәхәббәтен ничек аңлаткан?
Грецияга. Әйе. Байрон кайсы илнеке ул? Англия. Кем ул? Шагыйрь. Шагыйрь. Әйе. Мен бу балны Ринатка бирәм. Рахмәт. Эшләп бирәсең аны. Юк, Бер җавап бир. Үзең эшлә. Ул революцияга бәйле. Хәрби юнәлешкә бәйле. Шигырь белән белдермәгән ул үзенең мәхәббәтен Грецияга. Хәрби түнтәрелешне җитәкләгәнме? Алай ук түгел инде. Инкыйлабка Греция исемен биргән. Юк. Юк. Бу сүзне дөрес кулланмадым дип санамыйсыңмы хәзер? Юк. Юк, ул бик дөрес кулланды. Диңгезгә дә бәйле, диңгезгә бәйле, Диңгезгә- инкыйлабка бәйле, хәрби юнәлешкә бәйле. Карабка Греция исемен кушкан. Әйтегез дәш. Дөрес түгелме? Юк. Юк. Ой, кымылайлар. Ничек әйтим? Весомый татарча ничек була? Весомыйрак ярдәм күрсәткән. Бик каты ярдәм иткән. Сүздә генә түгел. Сүзләрме ту? Акча беләнме? Матди ярдәм күрсәткән. Да? Суга бәйле. Китапларын Бутылка Саткан акча һәм- салып җибәргән. Ни рәвешле эшләгәне мөһим түгел, нәрсә эшләгәне мөһим. Бу ничәнче курс? Әйтимме соң инде? Әйтегез. Әйт инде, әйе. Ярар. Ул үзенең акчасына диңгез судносы сатып ала. Һәм шунда 500 кеше яллый экипажга. Грециянең монда ни катнашы бар? Бу вакытта инкыйлаб бара. Һәм Грецияга ярдәм итәр өчен Грециянең хәрби кешеләре Рахмәт, тугыз сорау иде. Тугызынчы түгел. Кем саный инде аны монда? Бик күңелле булдымы? Бер балда юк. Вообще нормаль сорау булды. Вообще нормальный сорау. Ярар. Ярар. Борынгы юллар буенча гөмбә җыярга барган вакытта ничек барырга кирәк? Алай бармасаң, сиңа агулы гөмбәләр генә леге, һәм ширгән гөмбәләр генә. Бушта киеп кәрзин тотып һәм кулга пычак тотып кичкенә генә. Дөрес түгел. Таяк тотып. Башта урманга кергәнче арт белән бар кирәк. Урманга кергәннән соң инде борыласың. Исәмсез мин килдем. Алар башта белмичә торалар, син килгәнгә арт белән киләсең. Алар кашырга җитмиләр. Шулаймы? Әйе. Сезгә ошый бу җавап? Бик. Миңа тоже ошый. Миңа да ошый. Минем көлүләрне нитеп кисеп була. Юк, юк. Мына башка нәрсәдә калмый син гөлләрне кисәк иде. Алсуга безнең бер бал. Белмәгән булсагыз, урманга орт белән барырга кирәк икән. Юк, бу дөрес җавап түгел. Дөрес җавап булса, мин сиңа 2 бал биргән булыр. Мин сиңа бер генә бал бирдем. Киттеләр дөрес җавабын. Сөйне утырмады диде. Бу дөрес җавап түгел. Ялан аяк барырга кирәк. Икән. Бу текип дигән имем дөрес әйтмәгән. Капма каршысы булды бу. Бүгенге көндә билгеле булган иң зур вулкан кайда урнашкан? Хабарскида. Акыллы кыйфәт. Юк, Хабарска түгел, Камчаткада урнашкан. Санала. Ярар. Ул җир белән генә шикелле. Ул су эчендә, ул диңгез уртасында урнашкан, ул океан уртасында урнашкан вулкан син белмисең. Юк, җир белән генә чикләнми дигәч, башка галактикада куялар дигән уйлар килде хәзер башка. Ләкин иң зур җир йөзендәгесе урнашырга тиеш нәкъ Камчатка. Җир йөзендә ул бит инде фразеологик әйләнмә. Беленмә инде. Беленмәгез инде. Фраз Ну, җир йөзендә дип әйткәндә бит инде күз алдында Мин шигырь язгалаштырасым атлап кына баруны түгел. Ну, җир йөзе бит инде мин гомумән планетаны алам хәзер. Җир йөзе инде ул чикләнә, ул җирдә генә кала, димәк. Җир йөзендә дигәндә мин планетаны күз алдына китерәм. Җир планетасын. Сез шундый скучный. Ну, ярар. Уф, нишләргә икән инде? Так, тотале. Авызын ачар. Тимәк, кыска. Туфраклар кыйлды инде. Ey Allah. Әйт. Ул урнашкан Юпитерның ияршенендә. Үзең 11-нче сорау. 10-нчы сорауга кадәр башта сезнең никадәр бал җыйганыгызны белергә кирәк безгә. Кем аны бер кем язып бармый ахры? Язып барас. Язып баралар анда. Ринатта 3 бал. Алсуда 10 бал. Безнең җиңүче Алсу булды инде. Ансы аңлашылды.
Әмма біздің жеңушіге бөлек те бар, әмма бөлекні алыр үшін біздің 10-шы сұрауға жауап беруге керек. Туктале, бу әйтелмәде башта. Міне хәзер әйтәм. Мұнда мен алып барушы бұғай. Мен қазір ойлап отырам, Аллаға шүкір, мен яры әлі петта оқымағанмын дейді. Біз петта оқымадық, біз татфакта оқыдық. Олай ғұмумилештірмәгіз, бүтін қызларды алып Филология бөлігін бітті тәмамладым. Қазір мен сеңа сұрау берем. Әмма ол сұрауға сен өзің жауап бермейсің? Әрине, жауап берем. Миға ұршайын. Біз тәқдим еткен номерлар арасынан бірсін сойлап, шул кішіге шолтыратып сұрайсың. Yok, номер мен вообще бүтін номер көз алдыма кетірдім. Номер көрсетесің ме? Yok, шолтыратасың. О кіші білмесе нешеменде? Ол кіші білмесе сеңа біздің бөлек болмай. Но сен жеңуші енді жеңуші, просто бөлек болмай сеңа. Мен бөлек үшін келдім. Әйде, ярар. Біз ұзаққа кетеміз ға. Әйде, кімге шолтыратың? Бірсін сойла да. Барша сұрауды берейін де? Әйе. Әйде сен сойлай тұр, мен сұрауын оқи тұрам. Мен сойладым мұны. Мен Алсу түстегі қағазын сайладым, çünkü менің есімім Алсу. Кім ол? Yok, просто ярар. Салат Минниханов. Салат Миннихановқа қазір шолтыраташақпыз. Жаңа бір ұлы yazған демейді. Шолтыратам. Әйде біз, кім жиянда? Мен телефон алып келейін ме? Жия тұрғыз әлі. Кімдер бар анда? Бар өзінше. Әйде, салатын жей беріңіз әлі тезгінен. Мен кете алмайым, сұрауын оқим. Номері бар ма, жоқ ма? Бар. Менде бар. Сұрауын оқим, анда жия тұрғаға. Бикинінің исімі? Бикинінің исімі? Бикини деген сөз. Бикини деген сөз бар ма? Бірінші болады тұстыр. Бикини деген сөз бар бетінде? Әйі. Ярар. Бикини деген исім бір ұтырауға бағышланып қошылған бола. Әлігі киімнің, яғни бикинінің слоганы ол уақытта шыққаш. Бикини разделенный атом деп атала. Не үшін? Өзі ойлайсыз түгел салауатқа шалтатасы. Өзі ойлап отырма? Кетірегіз Ойында шақлары бойынша. Мен аңлата алмайшақпын, мен өзімді аңламадым. Тоғын бір аңлатам. Бикини рекламасында шундай слоган бола. Бикини разделенный атом. Бикини сызық разделенный атом. Хәм бикини ол ұтырау есімі. Мында бетіне ұтырауға бәйлі түгел ол. Мәселен... Ұтырауға бәйге? Жоқ, бикини разделенный атом. Көз алдына кетірсәңіз, ол бикинinin келе тұрған жеріне еме, ол бетіне разделенный атом. Атомға ұқшаған. Еде саны жауабыңына қобыл етеген, мен шолтыратасы келмей салат мені ханымға, мен аңлатады алмайшақпын. Жеңмеске керек ете алсу. Әмін білдім, мен айтып қойдылар güzel. Жеңмеске деген. Сол номердан мен... Телефон келем. О, едегі сіздің радиоға бойға шолтырат деме әлі. Жоқ, әлде, салат мен қам қайда қызық өтінде. Бар ма, болды ма? Таптыңыз ма сіз? Әйде. Мен аңлата алмайшақпын. Громкий алып қойды. Әйде сен аңлат. Жоқ, ойында алсын. Мен айтам. Хам громкий алып қойырға керек. Әйде, аңлат. Не істедік аңлатам неме аңлат. Менің шекленмеген. Шекленмеген, сүйешігіз. Е, бұл Салауат Минниханов. Слушаю. Алло, есем Салауат абай. Сәмсіз. Мен сізге Ялқын журналында түсіріле тұрған видео бойынша шолтырата едім. Біз қазір просто видео түсірейдік. Бір сұрауымыз бар еді сізге. Бек ауыр сұрау. Жеңқар жауап берегіз әлі. Через полчаса уже бітебіт біздің программа. Уже тура эфирда бара. Қазір штілі? Әйе, шуңа сіздің жауап керек еді. Мен баланы кендірем, мен не получится у меня. Ярар, рахмет алайсы, сау болыңыз. Яра, обязательно, давайте, сау болыңыз. Міне бет Аллаға шүкір, оңға тұру келмеді. Радик Сабир қашылдақ қойбыз енді. Жоқ, енді қызық тұр еще. Өзін сөйлағаншы тоже қызық тұр. А че егой, что ли, енді білін Сіз сұрай аласыз кімде болса. Yok, өзі сұрай екен, өзі шолтыратсын. Жоқ, біздің алсу жинде. Аллаға шүкір, әдесіне шында бітіргелі, пожалуйста, мені аңлата алмайым бой бірлерін. Әбдір жауабын білеген әйдем. Біздің
Шол тураткан киши бир нерсе де әйтмәде, шуңа күрә ал суга бүләк булмый булып чыга бит инде безнең. Yok. Әйдәк байтабыз. Бу видео чыкканнан соң biz бу видеоны уlaştıracak biz Instagram шилтәрендә һәм инде безгә җавап бирмәгән, сиңа җавап бирмәгән кешегә күп дизлайклар басарга кирәк булачак. Койчында дизлайк булса соң. YouTube каналлары бар дип. YouTube каналында. Ярар. Салават сәлам. Без шаярттык кына. Син шынты кызы бала киендирәй. Ауыр сұрау бұл güzel. Бұл изначально ауыр сұрау еді. Һәм сен ауыр эш курстың. Кімнің телефоны? Мотор. Ярар, бир жауап. Бикини исемле утрауга бәйледем бит инде һәм әлеге бикини утравында шул реклама чыкканчы була инде атом бомбасы сынаулары уздырылган була. Һәм менә шулай хайпануть итәргә уйлаган була инде. Әлеге бикинины чыгаруучы кеше. Бикини разделенный атом. Менә шулай. Ә бүлеккә нәрсә булыр иде дип уйлыйсыз? Коробка. Юк. Кактус. Ул Есть кактус. Ие. Мен яратам кактусларны. Ну yok, все уже. Ничибез инде хәзер. Алып китегез. Икенче тапшырыгы. Анда бит 2 кактус. Бәлки мен кичкенәсен алып китермен. Yok. Аны айырып булмый инде әнисеннән. Беләсеңме бу кактусны кемгә бүләк итәбез без? Салават мине ханымга. Килеп алып китсә, бетте. Юк. Мен алып китәм Салават мине ханым өчен. Монсын тапшыруны бетергәч сөйләшербез. Ярар. Siz аңлавыңызча кактус барбер алсават итәчәк, чөнки алар бер укытучыда укыдылар. Шуның белән шул безнең бик күңелле булды бу. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Шулай калатлаган сүзләре. Юк, шунлап күңелле Сүзгә булды. күңелсез бигрәк сезнең белән дидең. Башында. Ну гафу итегез, менә хәзер күңелле инде. Без инде. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганың өчен. Сау булыгыз. Пока-пока.